Агросил холдинг составындағы Намус агрофирмасының Шуганка ауылы басуларында қызу іш үсті. Беріде күзгі бұдай һәм арпа оңышын жиялар. Күзгі бұдай 2573 гектарда егілген. Мәйданның 32%-ында іш башқарылған. Орташа гектар берімі 48 центнер тәшкил итә. Арпа 2000 гектарда шешілген. 22% оңыш жиылып, орташа һәр гектардан 40 центнер шыға. Басуларда түрлі маркалардағы 8 комбайн ішлей. Комбайннар механизаторлар белән тәэмин ителгән, күнгә 3 тапкыр койнар аш ашатабыз. Түләү үз вакытында стабиль башкарыла. Хезмәт хаклары югары, ди агрофирманың управляющие Эмиль Кашафетдинов. Быелгы яз дымлы салкынча килде. Вакытында укымышлыклар безгә тудырмады, барбыр вакытында шешеп, кирәк бүтән агротехнологик таләпләрне үтәп, игеннәрне тәрбияләп, минераль ашламалар биреп, сорнякка каршы көрәшеп эшләргә туры килде. Хәзер вакытта инде менә бу бүтән җәйдә дымлы, кояшлы бирү сәбәпле игеннәр бик мул. Шуларны җыеп алу безнең хәзерге вакытта иң төп бурыч. Басуда 2 ашлык җыя торган флигель бункерлары эшли. Ашлык шунда җыела да, соңрак Актаныш районында урнашкан элеваторга озатыла. Эш урынында техника куркынычсызлыгы таләпләре төгәл үтәлә. Комбайннарга шушында ук ягулык салына, техника ватылганда сервис хезмәте чакырыла. Механизаторлар белән очрашуга район башлыгы көндезге аш алдыннан килеп, җылы теләкләрен җиткерде. Игеннәрне югалтуларсыз җыеп алырга язсын. Әле урып җыюның башлыгына исән-сау ватылмыйча эшләп, соңгы гектарларга барып җитеп, лаеклы хезмәт хакы алуыгызны телим, диде район җитәкчесе. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Галиев быелгы уңышның мул булуын, аны югалтуларсыз җыеп алырга кирәклеген ассызыклады. Бүгенге көндә инде районда 70-ка якын комбайн эшли. Аның белән беррәттән инде ташучы, тиеүче машиналар белән 150-дән артык агрегат басуларда хәрәкәт итә. Безнең инде бүгенге көнгә уртача гектар береме 44 центнер тәшкил итә. Бу инде яхшы күрсәткечләр. Югалтуларсыз, батылмыйча вакытында алып бетәргә дигән теләктә. Быел беренче сезонын гына эшләүче комбайнерлар бригадиры Артур Фаршатов һава торышының игенчелек өчен яхшы килүен, агрофирмада эшләү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылуына басым ясады. 2022 елда мин беренче сезонны эшлим. Быел погодалар Аллага шөкер әйбәт килде, кояшлы, мотор, техникалар әйбәт эшли, каралган. Ватылган очракта да вакытында сразу килеп җитәләр. Сервисный служба. Агитбригада составында килгән мәдәният йорты хезмәткәрләре намуслыларга дәртле җыр биюләрен бүләк иттеләр. Күңелләрен күтәрделәр, эшләргә дәрт өстәделәр. Механизаторлар алдында чыгышлар тагын кабатланыр, соңгысы булмас дип ышанабыз. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.